Демонтаж эшләреннән соң фонтанның иске насосларын алып, биредә куәтле насослар урнаштырылды. Яңа төрле су сиптерү системасы куелды. Фонтанга бигрәк балачага сөенә. Бәйрәм башланганчы фонтан янында утырып истәлеккә фотога төшүчеләр дә, фонтан суын чәчләтеп уйнаучылар да булды. Фонтан инде ул безнең шулай ук тагын бер тапкыр җыелып, дуслар белән, инде туганнар белән, килгән кунаклар белән моннан үтеп, аралашып, рәхәтләнеп җыри торган, ял итә торган бер җиребез булыр. Чынлап та инде Эльвира әйтеп китте, без фонтаныбызны самообложение акчасына ремонтладык, бергәләшеп, димәк ул менә бөтенегез монда өлеш керткән, һәрберегезнең өлеше кергән бу фонтанга, һәм инде ул безгә озак еллар матур итеп хезмәт куйса, без үзебез дә сөенербез. Фонтан инде күп кенә улы зур шәһәрләрдә генә күреп йөргән, инде менә районнарда, район үзәгендә күрү инде ул бөтен районга да тәтеми. Менә шу фонтанның Мөслимдә булу, Мөслим үзәгендә булу, һәм аны шулай карап, тәртипләп тоту инде халык өчен дә, бала-чагалар өчен дә, гаиләләр белән чыгып ял итү өчен дә бик матур урын. Бер күңелгә шундай кинәт кенә шундай матурлык, көч, дәрт кергән кебек булды. Бигрәк тә балалар, яшьләр сөенгәндер инде. Юлларга да яшь вакытларны искә төшереп куйдык. Без Чишмә буена бара идек. Алар инде фонтан янында танышыдылар. Фонтан кичен төрле төстәге утлар янып тора. Ремонт эшләрен Казанның Фонтан Сити подрядчы оешмасы башкарды. Үзәк мәйданда ясалган фонтанны райондашларыбыз саклап тотсын иде. Зур тантана хисен тудыручы мондый объектлар зур шәһәрләрдә дә бик сирәк күренеш әле. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.